الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Кишшиксіз барша мақтауға, хамид хам сәнәгә ғаләмнәрнең Раббысы Аллаһ қына лайыклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка ғибадәткә лайыклы иләһ юк. Һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Узган җомгабызның берсендә ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дигән сүзләр турында сөйләштек. Ва аның мәгънәсе бу дөньяда беркемдә, бер нәрсәдә көч ва кувват юк Аллаһтан башка. Һәм бер генә дә хәрәкәт үзгәреш килми, Аллаһ теләмәсә Аллаһның теләгеннән башка. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә үзен күп аятләрдә Раббы дип атады. Ар-Рабб. Алхамдулиллаһи Раббил аламин. Галәмнәрнең Раббысы Аллаһка барча мактау. Кул аъузу би раббин нас. Әйт, кешеләрнең Раббысына мин сыйынам. Я айюхан нас убуду раббакум. Әй кешеләр, Раббыгызга гыйбадат кылыгыз. Раббы дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля үзен. Кем соң ул Раббы? Кем ул Раббы? Ул хуҗа, тәрбияче, идарәче, патша, аңа буйсыну тиешле булган зат Раббы дип атала гарәп телендә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля юкка гына шул кадәр күп урында үзенең Раббы икәнлеген безгә искә төшерми. Дугалар кылганда без шушы исем белән Раббана дип ялварабыз. Раббана атина фид дунья хасана. Әй Раббыбыз, безгә бу дөньяда хәерлесен бир. Раббана ла тузиг кулубана. Әй Раббыбыз, безнең күңелләребезне туры юлдан адаштырма. Раббана ва атина ма ва'адтана аля русулик. Әй Раббыбыз, пәйгамбәрең аша безгә вәгъдә иткән бүләкләрне, нәрсәләрне бир дип, Раббы исемен кулланып аңа ялварырга куша. Бу исем һәм узган җомгада үткән ла хаула ва ла куввата илля биллаһ сүзе безгә бер хакыйкатьне белдерә. Бу дөньяда бар хуҗа, бу дөньяда бар патша һәм бүтән нәрсә аның әмере астында. Ул кешегә хәерлесен теләсә, ярдәмен салса, аңа беркем зыян сала алмый. Ул кешегә ачулы булса, аңа газабын иңдерсә, беркем дә ярдәм итә алмый ул кешегә. Кемне ул туры юлга күндерсә, беркем адаштыра алмас. Кемне адаштырса, беркем туры юлга күндерә алмас. Адам баласының бүтән омтылышлары,
bütün хаҗәтләре, bütün теләкләре дә Аллаһ Тәгаләнең мөлкәтендә. Бәхет, сәламәтлек, иминлек, тынычлык, балаларның булу булмавы, байлык, эшнең уңышлы булуы, bütün безнең теләгән нәрсә, bütün омтылышлар бу дөнья белән бәйле һәм ахиратыбыз белән, киләсе тормыш белән бәйле, бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән генә тора. Маша Аллаһу кана ва ма лам яша лам якун. Нәрсәне Аллаһ тели ул була, нәрсәне теләми ул булмай. Ва шушы хакыйкатьне аңласак, җәмәгать, Адәм баласы, Аллаһның куллары шушы хакыйкатьне аңласа, аның тормышы гел үзгәрер һәм җиңеләер иде. Чөнки шушы хакыйкатьне аңлагач, без беләбез. Әгәр дә bütün нәрсә Аллаһ Тәгаләдән икән, bütün теләкләребез, омтылышларыбыз Аллаһ Тәгаләдән икән, димәк безгә Аллаһның ризалыгына ирешергә кирәк. Чөнки ул патша, ул идарәче. Әгәр дә тормышыбызга карасак, үзебезнең тормышта төрле йомышларыбыз туып туа, төрле проблемалар барлыкка килә. Шул вакытта без йомышыбыз белән, проблема белән барабыз ниндидер оешмага, организацияга. Һәм шунда бару белән без омтылабыз өстә утыручы янына керергә. Директор, начальство, идарәче югарырак керергә, югарырак ирешергә тырышабыз. Туганнарга, якыннарга шалтыратабыз. Синең барманда якыннарың, дусларың бармы? Менә шундый йомыш бар, әйдә ярдәм кирәк. Без телибез, омтылабыз өскә югарырак менергә. Ни өчен? Чөнки билгеле, әгәр дә өстә идарә итүче астагыларга әмер бирсә, эшләгез дип, бу кешегә ярдәм итегез дип, аның йомышын, хаҗәтен үтәгез дип әмер бирсә, астагылар бер нәрсә каршы килә алмыйчы, ярдәмен эшли күрсәтәчәкләр. Һәм шулай ук билгеле киресе, әгәр дә өстән әмер итүче астагы үзенең подчиненныйларга тыйса, рөхсәт бирмәсә, астагылар бер нәрсә эшли алмый сиңа ярдәм итер өчен. Бу гади, безнең тормышыбыз шулай. Һәм без аны белә торып, һәр вакыт шуңа күрә дә югарырак өстә утыручы идарәче янына керергә тырышабыз. Ә монда җәмәгать, бу дөнья ул да бер патшалык, оешма дип әйтергә мөмкинбез. Һәм ул оешманың да бар җитәкчесе, идарәчесе, патшасы, Раббысы. Һәм ул Раббы, ул хуҗа теләсә, сиңа ярдәм итәргә беркем дә сиңа каршы килә алмый. Әгәр дә инде ул сиңа ачулы булса, ризасыз булса, сиңа беркем ярдәм итә алмый. Шул хакыйкать, җәмәгать. Шуны аңларга кирәк, әй Аллаһның куллары, ва шуңа да Аллаһның ризалыгына ирешү юлларын эзләргә кирәк. Әйе, бер генә юл бар бәхеткә ирештерүче. Ике дөньяда да бәхетле булыр өчен бер генә юл бар. Аллаһның ризалыгына ирешергә. Ә ничек Аллаһның ризалыгына ирешергә? Ничек Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешиксең дигәндә, бары тик бер генә юл бар. Аллаһ Тәгалә билгеләп куйган. Коръәндә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва радиту лакумул ислама дина." Мин сезгә ислам диненнән риза булдым ди. Ягъни минем ризалыгыма ирешергә телисез икән, менә сезгә дин иңдердем, ислам дине. Монда бар әмерләр, фарыз гыйбадәтләр, сез эшләргә тиешле эшләр, намаз, ураза, садака, әти-әниләргә хөрмәт, күршеләргә хөрмәт. Шуны эшләгез. Монда бар тыелган әйберләр, харам, ризыклар, эчемлекләр, сәүдә юллары тыелган. Шулардан сакланыгыз, тыелыгыз. Шул вакытта мин сездән риза булырмын дигән сүз бу. Ризалык
Һәм иң элек Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям шулай хадисләреннән укып китик. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына китерүче гамәлләрдән. Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең илчесе әйтә: "Инналлаһа ярда лакум ва якраһу лакум саласан." Аллаһ үч нәрсәдән риза һәм үч нәрсәдән риза түгел ди. Аллаһ Раббыгыз сезнең үч нәрсәдән риза була һәм үч нәрсәгә риза түгел. Ул аларны яратмый ди. فَيَرْضَى لَكُمْ أَنْ تَعْبُدُوهُ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Беренчесе ул риза булган әйбер аңа гына гыйбадәт кылу. Аны гына зурлау, ул кушканнарны үтәү, ул тыйганнардан тыелу. Бу бөтенсе гыйбадәт төшенчәсенә керә. Һәм кеше әгәр дә Аллаһны зурлап, аңа буйсынып, аннан гына сорап, аңа ялварып, аңа тиңдәш китермичә тормышын уздыра икән, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешә. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Икенчесе Аллаһка тиңдәш китермәү. Аллаһ белән бер рәттән бер кемгә гыйбадәт кылмау. Аллаһтан башка тагын ниндидер зат, ниндидер илаһ бар, ул кешегә ярдәм итә, аны коткара, аның тормышына тәэсир итә, аны кайгы хәсрәтләрдән саклый дип фикер йөртү, ышану һичшиксез тыела. Бу гаделсезлек, бу зулым, бу Аллаһка тиңдәш китерү дип атала. Һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә моннан безне тыйды. Һәм өченчесе Аллаһ ризалыгына китерә торган гамәл ди хадисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ва ан та'тасиму бихаблиллаһи җами'а ва ла тафаррaqu." Аллаһның иңдергән диненә, бавына бергәләп таркалмыйча тотынып тору. Бердәм булу, таркалмау, Аллаһ Тәгаләнең динендә, юлында бер-береңне бүлгәләмәү, ул фәлән, ул тигенди, ул мондый дип, юк. Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең динендә бердәм булып, аның динендә бергәләп тырышлык күрсәтеп, шушы динне бергә тоту һәм бергә алга алып бару. Шушыңа тотынып тору дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Инде Аллаһ риза булмаган гамәлләрдән әйтә: "Ва якраһу лакум қила ва қал ва кафрат ас-суал ва идаат ал-мал." Һәм ул риза түгел ди сезнең имеш-мимеш сөйләп йөрүләрегездән. Ул тигеләй әйтте, былай әйтте, имеш-мимешләр, төрле сүзләр йөртүдән ди. Ва кафрат ас-суал, һәм артык сораудан ди. Ва идаат ал-мал, һәм малларыгызны юкка сарыф итүләрегездән, исраф кылуыгыздан ул риза түгел дип әйтә. Бу хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук Аллаһның ризалыгына ирештерүче гамәлләрдән булып тора Пәйгамбәребез әйтә хадистә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ала унаббиукум би хайри аъмаликум." Сезгә иң яхшы эшне өйрәтимме ди? Иң яхшы эш. Ва ардаха инда маликикум, һәм патшагыз каршында ризалыкка китерүче эш ди. Ва арфа'аха фи дараҗатикум, һәм дәрәҗәләрегезне күтәрүче эш. Сахабалар әйтә: "Әй Аллаһның илчесе, нинди эш соң ул ди? Иң яхшы Аллаһның ризалыгына китерүче, дәрәҗәләребезне күтәрүче эш нинди эш соң ул?" дигәндә, зикруллаһи дип әйтә. Аллаһны искә алу. Зикр итү. Зикр сүзләрен иң элек күңелдә Аллаһны һәр вакыт истә тоту. Кайда гына булмасаң да, белергә Аллаһ Тәгалә сине күрә. Ул сине ишетә, кылган гамәлләреңне белә, күңелеңдә нинди ниятләр, нинди теләкләр икәнлеген ул белә. Аллаһның карашыннан, аның гыйлеменнән бер кая качып булмый. Шуны истә тоту һәм тел белән аны зикр итү. Аллаһу акбар, субханаллаһ, алхамдулиллаһ, ла илаһа илляллаһ. Һәм башка төрле мактау сүзләре белән Аллаһны мактау һичшиксез Аллаһның ризалыгына безне китерә. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аерым бер гамәлне билгеләп куйды. Инналлаһа ла ярда анил абди. Аллаһ шул кулдан риза булыр ди.
Шул кешедән риза булыр Аллаһ, ән я'кулал аклата фаяхмадаху алейха. Кайсы ашый да, ашаганнан соң Аллаһка әлхәмд сүзләрен, мактау сүзләрен әйтә. Һәм кайсы эшә, һәм эшкәннән соң Аллаһка мактау сүзләрен әйтә. Әлхәмдүлиллаһ дип әйтү бер нинди авырлык китерми ашаганнан соң, эшкәннән соң. Ләкин күп кеше аны оныта. Әлхәмдүлиллаһ дип кенә әйтеп куйсак, һәр вакыт ашаганнан соң, эшкәннән соң Аллаһның ризалыгына ирешербез иншаллаһ. Һәм шулай ук бер гамәл бар, ул безнең тел белән бәйле. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кайбер очракларда кеше ди, Аллаһ риза булган сүзләрне әйтер, аңа игътибар да бирмәс. Ләкин шушы сүз сәбәпле ул җәннәткә керер ди. Кайбер очракларда Аллаһ сөймәгән, риза булмаган сүзләр сөйләп, игътибар да бирмәс аңа, ләкин шушы әйткән сүзе сәбәпле җәһәннәмгә атылыр дип әйтте. Бу безнең тел мәсьәләсенә кайта. Ягъни тел белән без әйткән сүзләребез белән ничек Аллаһның ризалыгына ирешә алабыз? Шулай киресенчә кеше Аллаһның ачуына һәм газабына ирешергә мөмкин. Һәм Аллаһның ризалыгына дигәндә җәмәгать, монда бер мәсьәлә бар. Бер мәсьәлә бар, ул Аллаһның ризалыгы белән башкаларның ризалыгын тиң куярга ярамый. Нәрсә дигән сүз бу? Безнең бар туганнар, якыннар, дуслар, эштә булган коллегалар, безнең эштә идарәчеләр безнең өстебездә. Аларның бар үзләренең ниндидер карашлары, дингә карата, мөселманнарга карата, диннең хөкемнәре, диннең гыйбадәт гамәлләре хакында. Ләкин мөселман кеше аларның бу карашларын игътибарга алырга тиеш түгел. Иң элек кешегә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын кайгыртырга кирәк. Шуңа да Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хадис китерелә. Хатыны Айша әйтә, Пәйгамбәребез әйтте ди: "Ман илтамаса ридаллаһи бисахатин наси радияллаһу анху ва ардан нас анху." Кем Аллаһның ризалыгын кешеләр ачуы аша булса да изләсә, Аллаһ аннан риза булыр. Һәм кешеләрне дә аннан риза итер ди. Кто ищет довольства Аллаха, будь даже через гнев людей и их недовольство, Аллах непременно будет доволен им и сделает людей довольными им, сказал пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Икенче өлешендә нәрсә ди? وَمَنْ الْتَمَسَ رِضَى النَّاسِ بِسَخَطِ اللَّهِ. Кем кешеләрнең ризалыгын Аллаһ ачуы аша булса да эзләсә ди, сахаталлаху алейхи, аңа Аллаһның ачуы төшер. Ва асхата алейхи нас. Һәм Аллаһ кешеләрне дә аңа ачулы итер ди. А тот же, кто ищет довольство людей, даже посредством гнева Аллаха, то Аллах непременно разгневается на него и сделает людей также разгневанными на него. Әйе җәмәгать, юкка гына әйтмиләр, ридан наси гаятун ла тудрак. Кешеләрнең ризалыгы ул ирешә алырлык максат түгел диделәр. Кешеләрнең ризалыгына ирешеп булмый. Бүген аңа монсы ошый, бүген аңа синең сакалың ошамый, иртәгә ул ошый, өченче көнгә аны тагын ошамый. Бүген аңа синең яулык киеп йөрүең ошамый. Бүген синең намаз укуың ошамый. Һәм һәр вакыт кеше үзгәреп тора. Бүген тегеләй булай, бүген тегеләй. Кешеләрнең ризалыгы максат булырга тиеш түгел мөселман кешегә. Аллаһның ризалыгы. Аллаһның ризалыгын без өмет итәргә тиешбез. Әгәр дә инде кеше Аллаһның әмерләрен бузып, Аллаһның тыйганнарына харам юлларга кирип, шуның белән кешеләрнең ризалыгына ирешергә тели икән, ул вакытта һичшиксез Аллаһ аңа ачулы булыр. Һәм ул эзләгән ризалыгын эзләгән кешеләр дә аңа каршы булачаклар. Аллаһ Тәгалә шулай эшләп куячак.
Моңа мисаллар бик күп җәмәгать. Берсе сакалын үстерергә куркып йөри. Җибәрергә куркып йөри, кешеләрдән куркып, кеше сүзләреннән куркып, риза булмаслар, яратмаслар, тигеләй әйтерләр, булай әйтерләр, эштән курылар. Бу кеше бик куркыныч халәттә. Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәре саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Үстер ди сакалыңны." Аллаһның әмере килде, ләкин кешеләрдән куркып бушушы харам юлга, тыелган юлга кирип китә. Бу бик гади генә мисал дип әйтик, ләкин башка мисаллар да миңа бик күп китә. Кемдер эшендә намазын укырга куркып йөри. Өйгә кайткач бөтен 4 намазын, 5 намазын җыеп укый. Бу бик куркыныч халәттә җәмәгать. Уялу, кешеләрнең сүзеннән курку, аларның ризалыгын өмет итү. Ул кешене әгәр дә Аллаһның әмерләрен тыюга, әмерләрен бозуга, харам юлларга илтә икән, бу бары тик Аллаһның ачуыга гына китерүче гамәл булып тора. Һәм ахырда әйтергә кирәк, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ридванун миналлаһи акбар. Ва залика хувал фаузул азим." Һәм белегез, Аллаһның ризалыгы бүтән нәрсәдән өстен ди. Аллаһның ризалыгы бүтән нәрсәдән өстенрәк. Байлыктан да, кешеләрнең мактавыннан да бүтән нинди хәерлелек бар, бүтән өстеннән өстен Аллаһның ризалыгы. Һәм ул гына Аллаһның ризалыгына ирешкән кеше генә хакыйкый улуг уңышка ирешкән булыр дип әйтте. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله